Мухамедянов Раиф, Төмән өлкәсе, Төмән районы. Габдулла Тукай, бер татар шагыйренең сүзләре. Җырлап торган җирем тар булса да, курыкмыйм сөйгән халкым бу татар булса да, күкрәк биреп каршы тора миңа милләт, хәзер көн мылтык ук атар булса да. Уңга, сулга ауныйм, хәнүс алга барам, юлда мәни күрсәм, тибәм дә аударам. Калем кулда була торып, яшь шагыйрьгә, мәгълүмдер ки, курку берлән ирку хәрам. Яхшылыкка эреп китәм, балавыз мин. Мактап сөйлим изге эшне, бал авыз мин. Бер яманны күрсәм сүгәм, мактый алмыйм. Ул турына бик явыз, айхай явыз мин. Яманлыклар тәмам мине котырталар, таяк берлә гуя, корсакка төртәләр. Нигә булай? Ярамый дип сөйләндереп. Тьфу, чортлар, ахмаклар дип төкертеләр. Ачы булгач күңелем ачы чыга. Бәгъзән пешкән дип уйласам да, чи чыга. Очырмакчы булсам, был-был күкрәгемнән. Әллә ничек мыр-мыр итеп, нәче чыга. Пушкин илә Лермонтовтан үрнәк алам. Әкрен-әкрен югарыга үрләп барам. Тау башына менеп кычырмакчы булсам, биек җир бит, егылырмын дип шүрләп калам.